Кеше ғүмірі диңгіздегі бір тамшы, мәңгілікнің бір мезгілігіне. Шушы қысқа ғына уақыт ішінде де кеше зур-зур планнар құра. Барлық ойлағанын ішлеп үлгірірге, жерде өзінің ізін қалдырырға. Мәңгілік есім, мәңгілік яшау аларға тілей. Хәм ғүмірі бойы шуңға ұмтыла. Хәр кешенің яшисі дә яшисі киле. Ләкин язмыш, кешелер үшін күтілмәген бұрылышлар, мәшәкәтләр, хәтті қойғы хәм хәсірәтләр әзірләп қойарға мүмкін. Бұ қысқа ғына видеоязмабызна 2012 елның 7 мартында біздің арабыздан мәңгілікке кеткен ұстазыбыз, коллегыбыз Мүнир Миңнулла ұлының яқты істәлігінен бағышлайбыз. Исән болса, бұл ел ғинварында аңа 58 яш тулған болыр еді. Филология фәннәре кандидаты, доцент Ниғматуллов Мүнир Миңнулла улы 1955 елның 25 январында Чувашстанның Шығырдан исемле татар ауылында дөньяға килә. 1977 елны Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген кызыл диплом белән тәмамлый һәм шул ук елны Алабуга дәүләт педагогика университетына эшкә килә. Хезмәтенең беренче көннәрендә үк Мүнир Миңнулловичны хезмәт коллективы үз итә. Кешелеклелеге, күләш йөзлелеге, моңлы дәртле күңеле, шаян теле белән фәнни, җитди дөньяга ниндидер бер җылылык бирә торган инсаннарның берсе була. Мүнир Миңнуллович Ниғматулловны мин 1976 елдан бирле беләм. 30 елга якын килеп чыга инде. Мен бірінші курсқа оқырға келіп кіргенде, ол аспирант еді. Мына шул 76-шы елдан берілі сәхне, концертлар, драма әсерлері қою, конференциялар, семинарлар. Біз бір Қазанда қойнап кеттік. Мына шул елдан берілі, мен ол үш бұл яқты дүниеден кеткенге қадар гіл біз бірге болдық. Мүнир турында бары тек яқшы сөзлер, матур сөзлер ғана әйтерге керек, чөнки яқты көңілі, чиста күңелле һәм бигрәк тә шунсы мөһим, бик талантлы кеше иде Мөнир. Аның язган сценарийлары, аның язган шигырьләре, аның язган әсәрләре, мәкаләләре, аның китаплары, шундый матур сүзләр язган барсы да минем шәхси китапханәмдә. Мөнир Миңнуллович, тыныч йокла, без сине онытмабыз бер вакытта да. Синең турында хәтер безнең күңелләрдә бик озак сакланыр. Аңа сулар үтә гомер ди халык, аккан сулар килеп кайтмыйлар. Менә Мөнир абыйның да безнең арадан киткәненә бер ел була. Сагындыра Мөнир абый. Мин Мөнир абый белән озак еллар дус булып, бергә эшләдек. Аны мин әле студент булган чагында ук, аның турында яхшы сүзләр ишетеп белә идем. Эшләү дәверендә безгә аның белән күп очрашырга туры килде. Ул бөтен өлкәдә дә үзенең профессионал икәнен күрсәтә. Мин үзем физика фәннәрен, астрономияларын укыткач, ул бу фәннәр белән дә бик нык кызыксына иде. Яңа ул бик кызык, һәр вакытта да без узак әңгәмә корып, спор итеп дип әйтәгендә сөйләшә идек. Мөнир абый, авыр туфрагың җиңел булсын. Син бездә тик җылы хатирәләрне генә калдырдың. Кадерле дуслар, дорогие друзья, у Мунира Нигматуллова была красивая душа. А так как душа нетленна, то она и сейчас красивая, добрая, окрыленная, где-то рядом с нами. Это особенно хорошо чувствовалось, когда Мунир начинал говорить о любимых вещах.
И прежде всего, конечно же, он был прирожденным лингвистом. Надо было видеть, когда он начинал свой рассказ об архоно-енисейских письменных памятниках или о кодекс Куманикус, одном из самых изумительных памятников средневековой письменности, словаря тюркских народов. Во-вторых, эта душа раскрывалась, когда он пел. И поэтому, если приезжали ко мне люди из-за пределов Татарстана, чтобы показать эту красивую татарскую душу, я всегда приглашал в гости Мунира, чтобы вместе со мной он спел 2-3 песни, и тогда мы окунались вот в эту атмосферу, незабываемую атмосферу дружбы, родства, близости, да, языка, душ, культуры. И, конечно же, в моей памяти все это останется навсегда. А так мы с ним были знакомы еще со студенческих лет, когда он совсем юный, хрупкий студент историко-филологического факультета выходил на сцену, брал первые ноты, и тогда зал замирал, да, с трепетом, с ответным трепетом своих душ, да, внимал его исполнение. Не раз и мне приходилось с ним вместе выступать на одной сцене, обращаться к нему с какими-то просьбами, и я скажу, что более отзывчивым, более понимающим тебя в этот момент человека я не встречал. Или, вернее, таких в жизни людей бывает немного. Светлая память Муниру Нигматуллову, нашему общему другу и коллеге. И самое главное, он, как я сказал вначале, всегда с нами. Его душа всегда где-то рядом. Мунир Миннулловичның тормышында фән һәм моң дөньясы бергә янәшә баралар. 1984 елда Ғалимжан Ибраһимов исемендәге тарих, тел һәм әдәбият институтында ул татар теле тарихы үсешендә ыгыс элементларының урыны һәм роле темасы белән кандидатлык диссертациясын яклый. Ә 1992 елда доцент исеменә лайык була. Фәнни изләнүләрнең күбесе фигыль сүз төзелешенә, татар теле тарихының проблемаларына багышлана. Мөнир Миннулловичның лекцияләрен укучылар да яратып, көтеп алалар иде. Катлаулы темаларны студентларга аңлаешлы, җиңел, кызыклы итеп җиткерү остазның эш принципларыннан була. Студентлар хатирәләрендә улга ят күп тармаклардан хәбәрдар, тирән белемнәргә ия булган галим һәм шул ук вакытта мәңге яш, гадел, тормышны барлыгы белән ярата торган, җылылык беркеп торучы Мөнир абый булып калыр. Мөнир абыйның исемен искә алган вакытта, әлбәттә инде бездә, миндә җылы хисләр генә уяна. Нинди булса да, авыр фәнне дә ул үзенең кызыклы анекдотлары, кызыклы мәзәкләре белән уланып күтәренке рухта алып бара иде. Мөнир абый үзе бик таләпчән кеше булса да, ләкин шул ук вакытта ул күтәренке рухлы, күңелле кеше иде. Мөнир Миннулович безгә беренче курстан алып, дүртенче курска кадәр төрле фәннәрдән дәресләр бирде. Ул безнең күңелебездә күңелле, таләпчән, шул вакытта шаян кеше буларак та кирип алды. Мөнир абый имтиханнарга кирер алдыннан без куркып торганда ул безнең күңелләргә шундай ышанычлы рух өсти белә иде. Мөнир абыйны без бик нык сагынабыз. Ул безнең күңелләрдә кешелекле шәхес буларак кирип алды. Мөнир абый безнең хәтерләрдә үзенең кызыклы лекциялары, акыллы семинарлары белән искә калды.
Мені рабының юқлығы біздің үшін әлбетті бік ауыр. Біз аны бік зұр матур вақиғалар білен, матур істеліклер білен, қар вақыт қатыр бізде соқлыйбыз. Мені рабы бік тәләпшен күшейді. Лекен шуңа да қорамастан, ол қар вақыт қызықлайтып, өзінің фенін оңлата білейді, оланы йоратайды. Әйтек, мәселен, біз үшінші курста морфология фені бойынша бізге лекциялар оқыды. Қойбір оңламаған моментлар бар еді. Оланы бізге қызықлы анекдотлар, тобылшымақылар, жырлар білен оңлатайды. Бік қызықлы лекциялар соғыны бізге олабыз. Бізнің енді болмауы әлбетте ауыр. Шындықта да, Мінер Минулович, тұрмышта барлық ойлағанын ішлеп үлгіруге, жерде өзінің ізін қалдырырға, мәңгілік есім алырға тілейді. Лекен ол есімнің дәреже абыройларда түгел, әкшілерінің жүректерінде, көңілдерінде ойылып қалуына ұмтыла. Бір түн ішінде кітап түзу, санаулы минуттар ішінде концерт номерларын әзірлеу. Барысына да Мінер Минулович нешіктер тартылмайша жеңіл алмайды. Жыр мұңны да бик үз ите Мінер ағаның қалбі. Бір тоқтаусыз оның көңілінен шиғыр жыр юллары ағылайды. Оның қатнашында күпләген кеше шаралар үткәрілді. Кеше деген бүйік есімні сен, ерттің ғырур етіп көтеріп, ешемәдің юқны бұшқа ұздырып, бірде юққа ғымыр өткеріп. Жырлап, ойнап ұзған мезгілләр, көңіл дәфтеріне язылды, сенің ижат нішке көңілләрге, ауыр шақта яқты саз болды. Ғаделігің білән яраттырдың, ғаделігің бізге ұшады, әллән инди шоян тілің білән, сұқландырдың көпні дұсларыны. Күплер үті алмас ішілерге де, бір де тартын меші алындың, туған тілің аның язмышына, армай-талмай қызмет еттің сен. Бүгін мүне кешке кіребіз іш, сенсізгіне шыңға күңілсіз, Мінер абай кете бар бүйіклер, ешевлер бит, юқ ол, үлімсіз. Сен көтерген барлық желкенлеріні, сынап қарық алда сыналық, ес ақлығы кете арабыздан. Бір минутқа. Дуслар, тын қалық.